Безнең балалар, яшь бала тамашачы театр булганлыктан, без инде шушы төп безнең эшебез балалар. Чөнки безнең юкка гына 60% балалар мәктәп программасына кергәнгә күрә, ул балаларныкы инде. Әле вазгыяты да бит аның татарларга каршы сөйләп тора торган вазгыят. Шуңар күрә аның менә вазгыятны без үзебезгә әйтеп киткәнемчә инде үзебез өчен кулландык. Чөнки ниндидер горурлык хисе барлыкка килде балаларда да. Чим безнең теге күбрәк кыскан сайын иркенәяләр, үзенең патриотический сүз барлыкка килә. Бездән наушник алмый башладылар. Чөнки һәрберсе килгән бала, мин бит Татарстанда яшим. Мин урыс баласы, ләкин мин карарга килдем, ләкин миңа наушник кирәк түгел. Мин аңлыйм. Карыйсың, ул үзе икенче кешедән переводын сорап утыра. Яшереп кенә сорап утыралар. Ул бит карап торган кешегә читтән күренә, аларның инде горурлык хисе килгәнен, что Татарстанда яшәгәнен. Шуңар күрә һәрбер начар әйбернең бер ягы яхшы була. Менә без инде шушы файдаланып әйтәсем килә, безнең шушы яңа залыбызда да шушындый үзебезнең мәктәп программасын туктатмыйбыз. Бернинди русча сүз кыстырмыйча наушникларны таратачакбыз, чөнки бездә 175 төрле милләт кешесе булганга күрә, монда бит татарлар гына түгел, безнең спектакльләрне карыйлар. Мәсәлән, мәктәптә ул татар программасына кергәч, ул мәктәп программасына кергән булып санала һәм алар аны барыр беләселәре килә күбесенең. Шуңар күрә безгә менә 213 урын безнең өчен бик җитә. Мәктәп программасы кергәч, ул бит инде татар тарихы бөтенесе, Татарстанның тарихы, татар теленең тарихы. Анда безнең бөтен язучылардан башлап, Габдулла Тукайдан башлап, менә Габдулла Тукайның 3 спектакле бар, Муса Җәлилнеке бар. Менә хәзер куябыз Габдулла Кариевның артистын, үзенең бердән-бер спектаклен куйдык. Ул безнең уже шушы сезонны ачабыз, шуның белән сезонны ябабыз. Менә ачылганда да без аны уйныйбыз шушында сәхнәдә, шушы артистны ул бар. Аннан соң менә куйлырга тиеш безнең хәзер яңа проект чыкты безнең. Ул балаларга, театр балаларга проекты буенча без куйдык. Аккыш җыры артыннан Аккышлар җыры артыннан спектаклен куйдык инде без. Ул мюзикл шикелле бара. Менә хәзер бу сәхнәгә әзерләйбез. Теге зур сәхнәгә куйганнан соң аны монда инде бөтен декорацияларны үзгәртергә туры килә. Аннан соң Ләйлә Мәҗнүн, безнең атаклы Ләйлә Мәҗнүнне куярга әзерләнәбез. Шулай ук бөтен үзебезнең Гаяз Исхакыйның әсәрләреннән куярга җыенабыз.